Сәлем дуслар! Рәхәт тәйінді. Жәй дәвам итә. Укучылар, студентлар имтиханнарын тапшырып, яңа гына ял тәмен сизә башладылар. Кайберләр ял итәргә уйламыйлар. Күп очракта студентлар жәй айларында эшкә урнашалар һәм беренче акчаларын эшлиләр. Хит парадыбызның резидентлары беренче акчаларын ничек эшләгәннәр һәм нәрсәгә кулланганнар? Бүген шуны бергәләп ачыкларбыз. Игътибар, без башлыйбыз. Сез тавышлар юллыйсыз, без аларны саныйбыз. Һәм иң аз тавышлар җыйган резидент белән саблашабыз. Бүгенге тапшыруда без казанышка каршы Азамат белән саблашырга мәҗбүр. Иҗади уңышлар теләп, аның җырын тапшыру кысталарында соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, берлеккә шашкандырма, бәхетең кулларыңда, яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Яшьлек тавышы хит парадында ире яңа клип каршы алабыз. Яшын болып қабындың балқыттың нұрларыңына. Икәү бергә атлый гайда тирәле кулларыңына. Наз тулы күзеңә карыйм да, тоям күңлең җылысын. Ташкынлы мәхәббәт бүләгем, ал хисләрнең олысын. Наз тулы күзеңә карыйм да, тоям күңлең җылысын. Ташкынлы мәхәббәт бүләгем, ал хисләрнең олысын. Ал хисләрнең олысын. Назлы сөю утларында яны кайда барлашып. Сакландырып бар җиһанны, бар дөньяны шаулатып. Наз тулы күзеңә карыйм да, тоям күңлең җылысын. Ташкынлы мәхәббәт бүләгем, ал хисләрнең олысын. Наз тулы күзеңә карыйм да, тоям күңлең җылысын. Ташкынлы мәхәббәт бүләгем, ал хисләрнең олысын. Ал хисләрнең олысын. Бакчамдагы чәчәгем син, мәңге сүнмәс нурым син. Гомер юлын узган чакта Ходай биргән ярым син. Наз тулы күзеңә карыйм да, тоям күңлең җылысын. Ташкынлы мәхәббәт бүләгем, ал хисләрнең олысын. Наз тулы күзеңә
тулы, күзіңе арымын да, дүйям көңлің жылысын. Ташқынылы, мәхәббәті бүләгім, ал қайсыларының алысын. Ал қайсыларының алысын. Ал қайсыларының алысын. Эльвира Ракипованың қолына бірінші ақша юғары стипендия боларақ әләккен. Ярты ел стипендиясын жиып, өзіне iPhone 4S сатып алған. Әлі де болса, ол шул телефоны белән қолана екен. Эльвира үшін тауыш берерге теләсәгез, 1320 номерына тауыш 039 коды белән SMS жіберегез. Uzak kurmi dursam Gümülemi tula Başar kuştay canımı talpına Nidir jitmi kebek günlerime Gönülgeyim üzülüp sağına Eni bağrım deyip kadirlep yaşayız Yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşemiz Yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşemiz Balalarım gazizlerim deyip Hamanda koyğırtıp yaşaysın Bulaşasın tırışasın bilsin Bizning üçün varsın eşliysin Әни бәғрем deyip Qadirlep yaşayız Yüreklerinin türlerinden çıkan nazlı sözler bilen deşemiz Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызлары. Яш кебек
Марсель Зайдуллин клиентте пешекшегә укыган һәм практика вакытында ул пешекче буларак беренче акчаларын эшләгән. Барлык эшләгән акчаларын ул әнисенә тапшырган. Синсез җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 044 кодын язып җибәрегез. Нишләп киттең син миннән, сагыш итеп көннәремне, шом чәчәккә күмәр идек мәхәббәтнең гөлләрен. Синсез үтә инде минем тормышым, сагынам сине, юксынамы җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Син минем йөрәк парасы, татлы шикәр, ширбәтем, эзләп бит үзәгем синсез, тоймыйм сихри ләззәтен. Синсез үтә инде минем тормышым, сагынам сине, юксынамы җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Якты язым, татлы назым, кайнар сөю шәлкәмен, ник сүндердең сөю шәмен, мәхәббәт мизгелленен. Синсез үтә инде минем тормышым, сагынам сине, юксынамын җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Синсез үтә инде минем тормышым, сагынам сине, юксынамын җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Йөрәгемне бит синсез биләп алды ак томан, синсез яшәү бик авыр, онытылмыйсың һаман, кавыштырсын иде безне язмыш. Ә хәзер сүз көтеп алдым җырын башкарган резидентыбыз Раилә турында. Беренче акчасын ул 14 яшьтә официант булып эшләгән. Барлык акчалар төрле вак-төяк әйберләргә киткән. Раилә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 042 коды белән SMS-лар җибәрегез. Хушлашырга бер сәгать йыладым кулларымда, сине мине бер юатың күзләремә насалып, сөю хакына гына көтеп кал сине мине, әй вакыт сабыр ит сине китмәле. Ишегемне ачып кер, туктама шакыма, каршыма чыгармын мин тынгына, тынгына. Әллә инде төшмикән минем уй балачак, сине кайтып керерсең кебек кичләрен. Йыра
Гүзәл Махмутова беренче акчаларын концертта чыгыш ясап эшләгән. Мин акчаларны бер нәрсәгә дә битермәдем. Бар сумманы әнигә бирдем, дип сөйләде Гүзәл. Рәхмәт әни, җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына тавыш 045 коды белән SMS җибәрегез. Яки ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирегез. Ömür birgen gaziz eniyen sabır dolu senin günelin ni kaderli yaxşılık kılsam eşelesem de güle bitir almam sina ömürge rahmet enin sınatmadım tırmışta sığar kanatlı kuş bulup uçsağıda İrettin bizini gadillikke yaxşılıkka sığılmadın seni kaygı sağışta Күпме бір шу хәсрәтләр күргән Синең әни ғәзиз башкайың Бүгенгедән алып сиңа сүз бирәмен Мин шатлык белән тулыр көннәрең Рәхмәт әни Sınatmadın tırmışta Sığar kanatlı kuş bulup uçsağıda İrettin bizini gadillikke yaxşılıkka Sığılmadın seni kaygı sağışta Yüreğimde bulğan suyularım Zor hürmetim sina әнием Yaktı kuyar sünmesim ayak seni bezinin için Uzun bulsun әни ömürün Rahmet әним Sınatmadın tırmışta Sığar kanatlı kuş bulup uçsağıda İrettin bizini gadillikke yaxşılıkka Sığılmadın seni kaygı sağışta Rahmet әним Sınatmadın tırmışta Sığar kanatlı
Узган атаның премьерасы сезгә инде таныш. Ул гүзәл игезәк кызлар Регина һәм Венера Ахмеровалар. Алар инде безнең хит-парадта катнашканнары бар. Бу юлы алар матур язгы клиплары белән әйләнеп кайттылар. Һәм без шәхсән мин моңа бик шат. Кызларның нәнием син мәңге күңелдә җыры сезгә ошаса, тавыш бирми калмагыз. 1320 номеры тавыш 046 коды. Kızların konuklarım deyip bizge korap şatlanıgan İrke güllerim minem deyip süyenigen hem kuanıgan Molaşak hatireleri neney bilen beylenigen Nene bugün şular borысы Molaşırga eylenigen Bir moң bulup, bir jır bulup, sineyim көңілде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Bir moң bulup, bir jır bulup, sineyim көңілде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Син булмасаң да нәнәйем, мәңгіге син йөрәктә. Туганы һәм туган нигез, сагындыра бигрәктә. Берәздән карап торган күк, төшләргә дә керәсең. Безнең сине юксынганны, әллә микән беләсең. Bir moң bulup, bir jır bulup, sineyim көңілде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Bir moң bulup, bir jır bulup, sineyim көңілде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Син үйреткен дұғаларны Біз көңілде ертебіз Синең кеңешлерні татып Ғұмыр юлын өтеміз Тыныш йоқла нәнәйебіз Син йөрәкнең түрендә Иң якты bir йолдыз булып Син күңелнең күгендә Bir moң bulup, bir jır bulup, sineyim көңілде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Bir moң bulup, bir jır bulup, sineyim көңілде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Бірге bulgan матур шақны Еске алабыз бүгінде Миләүшә Хуҗина студент чакта балалар лагерында вожатый булып эшләгән. Нәкъ шунда беренче акчаларын алган да инде. Шул акчаларга ул плеер сатып алган.
синсез яшәргә мин әзер җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 043 коды белән SMS җибәрегез. Син бик типкән йөрәгемне, салма ялкын утларга, уртак булган сөю хисен кирәк бары сакларга. Моңайтма яшь йөрәгемне, сызлатма Фәрүзә Сафаргалиева беренче акча бәхетен дуслары белән макулатура җыеп тапшырганнан сизгән. Акча алай үк күп булмаса да, төрле тәм-томнарга җитте инде, дип сөйләде Фәрүзә. Төшемә кер әле, җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 036 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Сезнең тавышлар бирү ярдәмендә 3нче урынны яулаган резидентны экраннарыгызда каршы алыгыз.
Очрашыркын ерак, син шуны біләлі. Шу қадар сағындым, түшіме кірәлі. Арада yollasın, көрішу мүмкінімі. Көп айлар бойына зарығып күтеймі. Шашыркын ерақ, сен шуны біләлі. Шу қадар сағындым, түшіме кірәлі. Шашыркын ерақ, сен шуны біләлі. Шу қадар сағындым, түшіме кірәлі. Адырсақ та бәғірім, құшқық боранда. Сүрілі мәхаббат, шегесірі болғанда. Шашыркын ерақ, сен шуны біләлі. Шу қадар сағындым, түшіме кірәлі. Шашыркын ерақ, сен шуны біләлі. Шу қадар сағындым, түшіме кірәлі. Шу қадар сағындым, түшіме кірәлі. Түшіме кірәлі. Келесі резидентыбыз татар исем генә түгел җырын башкарган Ленур Ихсанов беренче акчасын студент чакта эшләп алган. Күз ачып йомганчы акчаларым төрле сирәк мирәккә таралды да бетте, дип сөйләде Ленур. Аның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 040 коды белән SMS юлламыйча калмагыз. Икенче урын иясе котлыйбыз. Татар дип әйтергә син зинһар курыкма. Үз телеңнән оялып син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында. Әйбәт бара сәясәт татар булса башында. Татар җиңә язмышта бар булган киртәне. Син татар гыйлемле, көдрәтле һәм көчле. Татар бөек милләт, гореф гадәтләре белән татар горур сөйләр. Без татарлар һәммәбез бердән. Татар теле татар дип сөйләргә бар синең хакларың. Һәм татар булып калырга насыйп итсен Ходаем. Күп бөек шәхесләр татарның арасында. Сана бетәрлек түгел, саный башласаң да. Татар кеше һәрберсе, шәхес һәрберсе сәләт. Татар исем генә түгел, нәрсә әйтсәләр дә. Татар гадел бүгендә, татар кирәк бүгендә. Татар булып кала, кем ни нәрсә әйтсә дә. Татар теле
Татар йөрәге синдә тибә. Укыт укай шигырьләрен, кайсы илдә йөрсәң дә. Татар теле, туган телең синең. Татар теле, туган телең синең. Туган телең синең. Мин татар. Разил Исмагилов birinchi акчасын җырлап эшләгән. Бүгенге кебек хәтерлим 500 сум бирделәр. Ул вакытта бик зур акча кебек иде, дип исенә төшерде Разил. Бу акчага ул туйганча ашаган һәм аннары хәле авырайган. Разилның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 037 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Ул бүген лидер. Сез сайлаган җыр. Каршы алыгыз. Күңелем туңган шақларда жылытасың назы биреп, бәгыремне сагыш тилсә, эртәсең гелгенә сөеп, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Күзләреңнән нур сибелә, күктәге йолдыз кебек, елмаюың илһам бирә, күңлем китсә бераз кителеп, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Илһамчысы тик син генә, җанда туган җырларының бары син генә уяттың. Ширтеп күңелем кылларына, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, икәү бергә җитсәк идек, икәү бергә җитсәк идек. Шулай итеп шул дуслар, мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саубуллашам. Киләсе тапшыруда кем беренче булачагын сез генә хәл итәсез. Бергә булыйк. Яшик тавышы хит парадының резидентлары өчен тавышлар юлыйк һәм җәйләребезне күңелле үткәрик. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты,
Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.